Мөнирә Сафина. Хикәя. Йорт иясе. Яше шактый булса да, елда яңа ел маскарадына катнашмый калмый Салихҗан карт. Елда үзенең мәшһүр утын кисә торган кулпычкысын алып сәхнәгә чыга, әллә нинди матур көйләр чыгарып уйный, киләсе яңа елга ишара ясап киенеп тә чыга. Клуб кызларының күңелен күреп йөри шулай. Быел клубта маскарад булмый дигәннәр иде. Шуңа күрә әзерләнмәде дә. 31 көнлегенә маскарадның урамда үткәреләсен белгәч, өстенә арыш капчыгы киеп, башына мунчалагына шәпәргә булды. Капчык белән мунчаланы буй-буй сызыклы, бабасыннан калган ыштанны, катып беткән тишек катаны хәстәрләп куйды. Карчыгы сер саклый белми, аңа әйтеп хур булды бер елны, күрше карчыгына гына әйттем дигән була үзе. Аңа әйткәч булды инде. Кеше түгел эт тә танымаслык итеп киенеп чыккан иде. Клуб ишеген ачып керүгә, Салихҗан бабай килеп җитте, дип сүрән салдылар. Беренче урынга кухняга куя торган телевизор иде. Хыялының кырдашы Нуруллаларда яшәячәген белгәч, картның гелыйсылары килде. Гомер иткән хатынга ни диәсең? Аңа сугып та сүгенеп тә булмый. Шуннан соң карчыгына сиздермәс булды. Беренчелекне биргәне булмады моңарчы. Быел да сынатмаска исәбе, матур итеп киенеп чыгучыга 5 капчык арпа бирәләр икән. Тавыкларга бик шәп булыр, арпа йомырка салдыра. Салихҗан карт кашыгын кибеткә җибәрде дә репетиция ясап алырга булды. Тиз генә киенде, көзге каршына килеп басты, көзгедәге кыяфәте картның үзенә бик охшады. Бүтән елгыларга караганда да яхшы булган бит бу, картлаш, дип үзен мактап алды. Көзгедән аңа ниндидер таныш булмаган кеше, әкияттәге йорт иясе кебек бер зат карап тора иде. Үзенә үзе сокланып торганда, күзе капкадан кирип килүче күрше карчыгына төште. Бетте бу план, тагын җимерелә икән. Моның теленә эләксәңме? Кая барырга, нишләргә белмәгән карт тиз генә үзе йоклый торган тимер карават астына чумды. Күрше карчыгы кирип сәлам бирде. Биргән сәламен алучы булмагач, йортка бәрәкәт тиңсен дип озаклап дуга кылды. Кулындагы кара пакетны идәнгә карават кырыена куйды. Өйдә түгелләр икән, кая китте икән? Ярар, мине бикәнең кайтканын көттем, әле алайса, дип сөйләнә, карават кырыена урындык куеп утырды. Тиз кайтты карчыгы. 2 карчык шаугыр килеп күрештеләр, әйтерсең алар күршедә генә тормыйлар. Әйтерсең лә күрше карчыгы башка планетадан килгән. Шәй өстәле янына утырдылар. Күрше карчыгы торып киткәч, кара пакет карават астына таба ауды. Аннан Салихҗан картның авызыннан сулар килде. Пакет авызыннан бер ярты белән бер колбаса күренеп тора иде. 2 карчыкның бергә очрашсалар, дөньяда гамнәре калмасын белә карт. Хәзер булар авылның бер башыннан кирип, икенче башыннан чыгачаклар. Нишләргә? Карт озын-озак уйлап тормады, пакетны кыштырдатмый гына үзенә таба тартты. 6нчы чокыр чәйне бушаткач, самавырны тагын яңартып, 2шәр чокыр чәй эчкәч, күрше карчыгы чыгарга булды. Шунда гына сәгатьнең кичке 6-ны күрсәткәнен абайлап алган хуҗабикә. Бу Салихҗан кайда йөри икән? Клубка чыгар вакыты җитеп килә, әллә салып йөриме? Картаеп беткәч тә шул гадәтен ташлый алмады. Тагын Куддусларга кирип киткән ахры. Мин белми дип уйлый инде җанашым. Куддусларның утын әдәнәсенә бер ярты алып кайтып яшерә дә, беткәнче тамак чылатып йөри аннары, дип зарланып алды. Карт авызына капкан колбасаны чәйнәүдән туктап, колагын торгызып тыңлый башлады. Әллә ниләр белә икән аның карчыгы. Йөрсин карчык бер нәрсә дә белми дип. Бик караватның астында иркен, тыныч, Гитлерның бункерында ятамыни. Әйдә сөйләрсеннәр, эшләрен бушатсыннар. Карт аякларын сузып җибәрде, ярты литр җылыткыч эченә кирип утыргач, күңеле күтәрелгән, тамагы туйган, кашып ятмаса җырлап та җибәрер иде. 2 карчык сөйләшә дә сөйләшә. Бар икән бетмәссез, бар икән бетмәссер. Ярар сөйләрсеннәр,
Бүрәнә тарттырган тавыш ишетеп, ике карчык согайып калды. Тәрәзәдән урамны күзләделәр. Түрьякны, газ мишин счетчигын, плитәсен тикшерделәр, барда тәртиптә. Бүрәнә тарттырган тавыш торган сайын көчлерәк ишетелә башлагач, күрше карчыгы бәләдән баш аяк дип өенә чыгарга булды. Миннебикә, минем кара пакетны күрмәдеңме? Монда гына куйган идем, яңа елда кеше ял итә, шунда утынымны кистереп алырмын дип, бер ярты белән бер палка колбаса алган идем. Кая китергән мужит, Миннебикә карчык бүрәнә тарттырган тавышның хикмәтен аңлаган кебек булды. Тиз генә караватның япмасын күтәреп, күрше карчыгына ишарә ясады. Карават астындагы җан иясе ике кулын баш астына куеп, тезләрен бөкләбрәк яткан да, сабый бала кебек гөнаһсыз чырай белән гырлый иде. Янында буш кара пакет, буш шешә һәм ярты палка колбаса аунап ята. Ике карчык шак катып бераз дәшми тордылар. Әстәгъфирулла, кем бу? Диде күрше карчыгы. Йорт иясе, диде Миннебикә әби һәм кычкырып көлеп җибәрде. Булган инде бу, Гатавай, иртә беләнгә кадәр шунда йоклаячак. Дип карават япмасын төшереп куйды. Карт тиле, акыл керәсе булмады. Миннебикә, минем пакетны бушатканмыны йорт иясе. Ике карчык күз яшьләре чыкканчы, туйганчы көлделәр. Күрше, син Салихҗанны орышма инде, яме. Ул бит кызык ясап кына, яңа ел бәйрәме бит. Бер нишләп тә булмый, бөкрене кабер генә төзәтә диюләре хак. Ярар инде, урамда аунап ятмагач, пакетың эчендә борчылма, иртәгә үк кибеткә җибәрермен үзен, әҗәтен арттырып түләр. Ул син күрмәсен дип кирип качкан инде. Миннән дә яшерә ул, үз күңелен күреп йөри инде шулай, кызык ясыйм дип. Күрше карчыгын чыгып киткәч, Миннебикә карчык туптан атсалар да уянмаслык дәрәҗәдә изелеп йоклап яткан йорт иясенең астына йомшак киез җәйде, баш астына йомшак мендәр салды, иң йомшак юрганны алып өстенә ятты. Тәннәре авыртмасын, туңа күрмәсен, чит кеше түгел бит, үзенеке, 50 ел бергә яшәгән карты. Ниләр генә үтмәде башларыннан. Өстәлләрен җыештырып, ишекләрен бикләп, дугаларын укып бетергәч, карчык карты янына, карават астына кирип ятты. Бу тормыштагы иң якын, кадерле кешесен, гомер иткән картын яратып, аркасыннан сыйпап алды. Бигрәк якын инде шушы кеше, исән генә була күрсен. Киләсе елларны да тигезлектә карты белән бергә каршылау насыйп булсын. Карчык картына йылышыбрак ятты. Йорт иясе гырлаудан туктаган, татлы йокы белән йоклый. Аннан Миннебикә карчыкка җылылык, әйтеп бирә алмаслык рәхәтлек бөркелә.